Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem cemaat. Derstende min bugün mücaz tefkir digen sarlavhamni oshib jiberga buldum minani podcast kibik yasarman inşallah. Mina hazır minani podcastlarga ko'chirdim. Mina hazır size ul playlistni qo'ray olmaysiz. Abli podcast tilishinde kirasiz. Hem ondan qaraysiz. Hem mening bugungi shug'ullanishimning sababi ne bo'ldi? Ul bizning bugun 26 aprel. Ul bizning buyuk g'olimimiz tugul endi shoirimiz, adibimiz ul Abdullah Muhammad G'arif uli Abdullah To'qayevning tug'an kuni. Derstende ul bizning Tatar dünyası için, Türkiye dünya için ul bizning büyük şahıs. Onun derstende ul agar da onu Pushkin bilan da onu çağıştıralar. Men onun bilan kelishmas edim. Çünkü Pushkin ol бүтән тормышта яшәгән. Безнең Габдулла Тукайыбыз ул дөрестән дә хәсрәтне, кайгыны булай бик тормышында балы булмаган. Шуңа күрә һәм ачыны күргән кеше. Шуңа күрә ул шагыйрь булган да. Әгәр дә шундый хәлләргә эләкмәсә, ул шагыйрь булмас иде. Менә аның шагыйрь булуы һәм шундый зур мирас калдырган шагыйрь булуы ул безнең татар милләте өчен зур хәзинә, зур яркәр. Һәм ни әйтәсем килә, менә мин күп кенә Tatar әдипләрен укыганым бар һәм дөрестән дә алар Габдулла Тукайның иҗаты белән бик сокланалар, бик сокланып яшиләр. Дөрестән дә ул аның иҗаты, аның сүз байлыгы, мин үзем дә сокланам аның сүз байлыгына. Ул дөрестән дә бик сүзгә бай булган. Аның канатлы сүзләре ул дөрестән дә ул менә берничә шигырен укып киткән идем мин аның. Ул бик бай, менә телгә бик бай. Дөрестән дә канатлы сүзләргә бик бай. Аның менә Суанасы, Шүрәле дигән поэмалары, Кисек баш дигән поэмалары. Алар бит дөрестән дә менә ул милләт, халык уенда яшәгән, әмма ул яшәгән, әмма Габдулла Тукай аны язып куйган. Менә язып куйган, дөрестән дә язып куйган. Аны менә Шүрәлене аны Кайым Насыйри да язган. Әмма Кайым Насыйри да ул бик билгеле түгел. Ул кичкенә, Кайым Насыйри да әгәр дә укысаң кичкенә генә әсәр инде бу. Менә Габдулла Тукайда ул дөрестән дә ул зур әсәр, зур шигъри әсәр. Шулай ук Сак-Сык бәйте. Ул бик җанга үтеп керә торган шундый бай шигъри әсәр. Әгәр дә менә хәзерге әкиятләрне карасаң, менә әгәр дә китап кибетләрендә сатылган
әсәрләрне карасаң, дөрестән дә алар бик хәерче, менә мәгънәгә хәерче. Алар бик үтеп кешенең җанына үтеп керерлек әсәрләр түгел. Аларның әсәрләре менә хәзерге вакытта менә бар бит. Disney чыгара бит ул фильмнарын үзенең. Менә шул фильмнар шикелле. Алар дөрестән дә алар кермиләр җанның халыкның җанына. Минем уйлавымча. Менә без киттек әле безнең темабыздан, сәрләүбездән. Менә бүгенге мәвдугым мин язып куйган идем монда татар теле, татар милләтенең шарты һәм мөстәкбәлләре дип язып куйган идем мин аны. Мәвдугым шулай язып куйган идем. Әмма хәзер Габдулла Тукай турында сөйли башладым. Чөнки бу ике минем мәвдугымны ачыр өчен Габдулла Тукай ул бик туры килгән шәхес. Чөнки дөрестән дә милләтнең шартын Габдулла Тукай үз шигырьләрендә язган, ул дөрестән дә язган. Менә минем тагын бер яраткан язучым ул Шәйхзадә Бабич. Ничек безнең башкорт милләте кардәшләребез әйтә, ул башкорт язучысы дип. Әмма аның башкорт язучысы икәнлеген мин әле аның шундый әле әйтер идем аның турында. Әмма менә без аны татар язучысы дибез. Татар кайбер галимнәребез безнең татар башкорт язучысы дип. Шуңа күрә якын әйтәбез үзебезнең бер-беребезнең мәдәниятыбызны. Шуңа күрә мин уйлап торам. Менә алар башкорт язучысы диләр, без татар язучысы дибез. Кайберләребез татар башкорт язучысы дибез. Димәк, монда шиге юк. Менә шулай шиге юк димәк, безнең татар башкортның һәм татарның һәм башкортның. Шулай димәк, без бер милләт икәнбез. Шуңа күрә бу да шундый кызык әйбер. Һәм дөрестән дә безнең татар милләте хәзер шартлары, яшәү шартлары дөрестән дә кыенрак. Элеккегечә түгел. Менә 100 ел элек татар кешесе, мәсәлән, кадимчеләр алар еш кына икән әйтеп торган. Без рус телен өйрәнмәячәкбез. Чөнки безгә рус теле кирәкми. Без белербез генә менә гашит. Ул дөрестән дә менә безнең безнең иң тарихи мәчетебез. Анда менә ул мәчеттә, менә безнең бу мәчетебездә монда язылмаган. Әмма аны тезгән безнең татар кешесебез, ул Нижгар өлкәсеннән кадимче татар, ул кадимчеләрдән булган
һәм ул рус телен өйрәнүгә каршы чыккан муллабыз. Менә озак вакыт йөрдем инде мин бу тема буенча инде. Ник ул мөһим бу тема, ник нәрсә белән әһәмиятле? Чөнки менә бу безнең мәчетебез менә Криушинская мәчете дип атала ул. Хәзер без аны эзләп карыйбыз. Бәлки миллиард татарда бар ул. Ул тарих, менә ул тарихны мин укып карармын сезгә. Менә дөрестән дә бу миллиард татарда булган мәкалә мине шаккатырды. Мария Имашева менә ул өйрәнде бу мәчетнең тарихын. Дөрестән дә Сиргач янындагы аны тезгән татар кешесе Хәсән Мифтахетдинов һәм Хабибулла Абудшиев. Алар Сиргач уезеннән Нижгар губернасыннан булганнар. Бу ике кеше менә бу мәчетне тезгәннәр. Һәм дөрестән дә бу хәзерге вакытта менә бу ике татар кешесе тезгән бу мәчетне, әмма аны Совет вакытында анда нәрсәләр генә булмаган. Чөнки Совет вакытында анда мәчетләрдән теләсә нәрсәләр ясаганнар. Хусейна Нежмеддинова. Менә шул кеше организовали молитвенный дом, который официально признан властями в 1897 году. Дөрестән дә ул Шигыт мәчете булмаган, ул татар мәчете булган. Менә безнең Сиргач уездыннан килгән кардәшләребез, ул хәзрәтебез аны тезгән. Хәсән Мифтахетдинов. Менә бу мәчетебез. Менә ул 1907 елда тезеп бетерелгән. Менә Мулла булган Әфсәндияров дигән әфәндебез, хәзрәтебез. Һәм ул 14-нче номерлы булган. 14-нче номерлы булган. Дөрестән дә бик аны
төзүе авыр булган, чөнки менә монда язылган. Эзләгәннәр акча эзләгәннәр, хәйрия эшене, иганәчеләрне эзләгәннәр. Бу дөрестән дә менә бу мәчетебез менә аның тарихы 1903 елда башлана һәм аның Нур Мухаммад Әфсәндияров, ул имам, һәм Хәсән Мөхтәхетдинов һәм Хәбибулла Әбүшиев. Алар Сиргач иясеннән булганнар, Ниежгар губерниясеннән булганнар. Менә бу ике кеше менә бу мәчетне төзгәннәр. Менә бу. Алар төзгәннәр һәм аны рөхсәт сораганнар шул мәчет булуына. Хәзерге вакытта ул аны алганнар Азербайҗан кешеләре. Азербайҗан кешеләре үзенә алганнар ул мәчетне һәм алар Шигыйт мәчетен ясаганнар ул мәчеттән. Менә дөрестән дә дөрестән дә менә бу мәчет дөрестән дә ул бик кадерле булган мәчетләребез. Менә ул Сиргач иясеннән кадимчеләр төзгәннәр аны. Һәм ни әйтәсем килә? Менә элек, 100 ел элек татарлар өйрәнмәгәннәр рус телен. Алар рус телен чит тел белгәннәр. Һәм кадимчеләр бөтенләй, әгәр дә җәдитчеләр әйтсәләр, безгә рус телен өйрәнергә кирәк, ә кадимчеләр исә әйтә, безгә рус телен өйрәнү кирәк түгел. Шуңа күрә biz rus телен калдырырга тиешбез һәм рус теле калырга, рус телен өйрәнмәячәк. Әмма бу рус телен өйрәнү безне руслаштыруга китерде. Дөрестән дә хәзер татарлар бик ерак
ko'pchilik irlar, tatar irlari, ular ko'pchilik yiroq dindan. Ammo biz bilib turamiz, din ul kishini o'zi saqlay. Dinli kishi ul ko'pchilik aybirlarni o'zini gunohkor kishiga iya bo'lgan aybirlarni ul gunohdan saqlay kishini. Isro ishidan, hamir ishidan, ham boshni o'ylantiru oynan chiqaru aybirlardan saqlay. Xotin fitnasidan saqlay. Ammo bu dindan chiqo, biz saqlovdan chiqamiz ekanini anglata. Dirsanda biz qarasak agarda biz tatar millatida bo'lgan kishilarni qarasak, bizning sonimiz ko'p tugul, dirsanda ko'p tugul. Bizning sonimiz din tutuvchi kishilarimiz. Din tutmagan kishilarimiz, bizdan yo'qolgan kishi. G'imroq tatarlarimiz. Ulardan dirstanda bikoz foyda. Din tutgan kishilarimiz, ularda bizning foyda bor. Ularda bizning negiz bor. Ularda bizning millatimiz o'sashak. Ul kishilarimizdan. G'imroq kishilarimizdan ulardan bizning bir dinda o'smi, bir millatda o'smi, bir narsada o'smi. Bizning millatimizni ular inqirozga olib bora. Ammo bizning yashashga olib bormay. Agarda ular bizning tilimizga da dirstanda tilimizga kelganda, agar bizning tilimiz g'arab tilina eng yaqin tillar. Chunki g'arab so'zlari bizning har ikkinchi so'z bizning g'arab so'zi. Har ikkinchi so'z bizning farsi so'zi. O'ldiristanda o'ylanig'iz. Shunday so'zlar yo'q. Rus tilida. Rus tilida agarda sifr so'zini bilsangiz, g'arab tilidan kelgan sifr. Ammo rus kishisi sifr so'zini, g'arab tilida bo'lgan sifr so'zini anglamas. Shulay o'q. Ispan tilida onda 400,000 g'arab so'zi bor. Ispan tilida 4,000 so'z g'arab so'zi bor. Ammo shulay o'q ispanlılar ular bik yiroq g'arablardan. Bizning tatar tilimiz dirstanda dinni İran dinni. İran bik yaqin tilni İranu. Dirstanda agarda bizni ayirdilar hali bit. Bizni Stalin Kirill grafikasına ko'chirib ayirdi. Birinchi latin, shulay o'q kishini nodon qoldirdi. Latinni irandilar kishilar, g'adi latinni. Onları latindan Kirill grafikasına ko'chirdi. Kirill grafikasini İran'a başladılar. Hem shulay o'q. Hozirda davom etaylar. Kishi nodon qoldi. Tilni o'rganib, Kirill grafikasındagi tilni o'rgana nodon qoldi. Men hali bir shiga olishimda sizlarman sizga. Mana hali bit Kirill grafikasında ul hali boshlangandir, u mana latindadir. Men hali o'rganib
bu söalni, bu problemini öğrenip kalarmın әрі. Belki çıkarırmın da ник ikinci jikte o hem ö harfleri yazılmay deyip. Şolunday mağduq bilen ya çıkarırmın әлі videonu. Яки сәхи жәридәме çıkarırmın bir videonu. Dersten de şul kagıydəni çıkardılar bit. Dersten de ölük iski imlada kişi uylamağan mine ikinci jikte o hem ö harfleri yazıla. Dersten de kubüsünçe mine mesela eğer de başka Türkiye halklarını alsan mine bizge en yakın bulgan Kırım Tatarlarını alsan. Onlarda ö hem ö ikinci jikte yazıla. Mesela kişi sözü kişi. Onda ikinci jikte ö yazılalarının. Ö. Hem ü harfleri yazıla. Bizde ikinci jikte hem üçüncü jikte o hem ö yazılmay. Başkutlarda kaldı ol. O hem ö yazıla. Tatarlarda yazılmay. Şuna göre mine bizning nişik Latin grafikasını yaratuşılı milletişleri biz olar şulayıq yazıp baralar. Gafı itigiz. Olar haman da yazıp baralar. İkinci jikte o, ı, hem y avazların. Dersten de olar yazıp baralar. İkinci jikte y hem ı avazların. Ol dersten de bu bizning гадәти bulgan ming ғасыр boyunca urnaşkan iski imlebіз. Dersten de şunday iski imledagi yazılgan baylığımız bir halkta da yok. Ol yiş şunday baylık, şunday hazine, şunday yetkar bir halkta da yok. Adabi yetkar. Adabi miras. Bizde bizning Tatarda var. Mine dersen de bir podcastında Ruslan Aysin bir silagan idi Züleyha turunda. Mine Züleyha hazır film çıktı әлі ol. Züleyha открывает глаза deyip şunday Rusça indi. Ol bizning Tatar kişisine tugul ol. Ol dersen de Tatar kişisine tugul ol film. Dersten de bizning Tatar kişisi bir Tatar kişisi. Mine Moskavda yaşagan. Ol dersten de tilmirip yaşagan. Tatar tiline tilmirip yaşagan. Biz dersten de birler bizning tilmirmi Tatar tiline. Tatar tilinden yiş sileşebiz. Ama yanıdan Rus tilinde sileşe başlayız gaile bizde. Dersten de unutuguz gailede Rus tili bilen sileşu. Tatar tilinde sileşigiz. Dersen de mine bizning Ruslan Aysin ol silagan idi bizning Züleyha turunda, Züleyha obrazı turunda. Bizning iki Züleyha var. Ol Gayas İshaq'ның Züleyhası hem tağın bir Züleyha bizning var. Güzel Yahi'nin Züleyhası. Bizde dersten de onda şunday obrazlar ol dinden zina kılı obrazları. Onda dinge ol bigirek de yırak bulgan obrazlar. O bizginin eğer de Züleyha'da biz kursek şın Müslüman hatının özünün danını saklaytırgan, özün saklaytırgan
һәм үзенең динен саклый торган чын мөселман хатынның образын күрсәк, ә монда без шундый динне бер аягы, бәлки бер үкчәсе түгел. Бер кулы әгәр дә диндә, ә башка гәүдәсе ул динсез. Динсез ул Зөләйхада. Менә Гүзел Яхина Зөләйхасында. Ул дөрестән дә анда татар кешесенә ерак булган образлар. Безнең татар кешесе шундый түгел, дөрестән дә менә хәзер әгәр дә инде журналы карасак, хәзер алар бик яхшы пиар ясыйлар үзләренә. Анда дөрестән дә әле дастан образлары. Ни дастан образлары анда әле менә әгәр дә күрсәгез сез, ул Twitterда аларның аккаунтларында бар ул. Алар ничектер, безне менә минем дәванием әйтер иде. Урыс хатынын фотога төшерәләр. Алар анда астында ниндидер татарский орнамент ясап куйганнар һәм урыс хатынын төшергәннәр фотога. Дастан образлары дип. Шундый йомшак булган образлар. Алар бик йомшак. Алар татарга туры килмәгән образлар. Алар хатын түгел, анда рус хатыны образлары. Дастан дип. Безнең шулай динне бозалар. Дөрестән дә динне бозалар. Дөрестән дә менә Казанда киләсең, бар Акият театры. Курчак Акият театры бар. Анда дөрестән дә татар, менә ул кем өчен төзелгән? Дөрестән дә кем өчен төзелгән ул безнең театрыбыз. Курчак театрыбыз. Балалар өчен төзелгән, ул татар балалары өчен. Әмма анда Акият сүзен Экият дип язганнар. Экият. Дөрестән дә менә хәзер мин зарланырга теләмим инде. Мәмма безнең образларны бозалар. Безнең әгәр дә сез күрсәгез 90-нчы елда, 80-нчы елда булган Казанны. Дөрестән дә безнең милләтебез әле ул вакытта кимүгә барган бит, димме? Әмма без анда ай образларын күрәбез, әнә соңгы менә Элне комбинат. Комбинатта анда ай тора. Ай. Тәрәзәләрнең менә тимер рәшәткәләрендә ай тора. Анда бүтән шундый образлар юк. Әнә менә мәсәлән Казан оргсинтезның эмблемасында анда шундый татар Казан Кремле тора. Аны татар кешесе ясаган. Дөрестән дә безнең татар образлары бик күп булган. Дөрестән дә әгәр дә менә анда кеше дөрестән дә хәерче кеше булган. Менә мин карыйм Илхам Шакиров клипларын, дөрестән дә хәерче. Дөрестән дә хәерче, әмма эчке дөньябыз. Ул вакытта эчке дөньябыз күпкә байрак булган хәзергедә караганда. Хәзергедән караганда күпкә байрак булган. Шул ни әйтәсем килә минем сезгә, дөрестән дә бу образлар белән килешергә ярамый. Дөрестән дә күп язалар, бик күп язалар. Татарис дулис дип. Менә әле шәрхләрдә, менә YouTube'да шәрхләрдә күреп була аны.
татар издулис дип, әллә нәрсәләрне татар кешесен әллә тәнкыйтьләп, әллә әрләп, әллә нәрсәдер булса, это динен югалткан дип әрләп. Ну, ярар. Әрләгез сез, ну, әрләг дөрестән дә әрләргә кирәктер. Әмма моны әрләргә түгел. Моның белән килешмәскә кирәк. Чөнки әгәр дә без күрәбез, монда татар кешесен әрләп йөреп кенә булмый монда. Монда син беренче үзеңнән башлап килешмәскә кирәк бу образлар белән. Ничек безнең Руслан Гайсин әйтә, дөрестән дә безне шит образлар белән ашаталар безне. Дөрестән дә ул мөселман булмаган образлар белән ашаталар. Безнең шундый элеккеге булган Әлифба китабы һәм хәзерге булган Әлифба китабы. Алар ике бер төрле. Аларның дөрестән дә анда ясалган образлар, анда ясалган рәсемнәр, алар төрле. Син беренче мин элеккеге менә мин 90-нчы елларда чыккан Әлифбаны хәтерлим. Анда мәдрәсә укучысы ясалган булган. Ә хәзер без күрәбез анда ниндидер уйнаучы кыз яки ниндидер уйнаучы егет ясалган. Әгәр дә яулыксыз булса безнең Әлифба китабында егет яки кыз, әмма ул тәртипле кыз, тәртипле егет. Ә монда уйный бии торган егет. Дөрестән дә моның белән килешмәскә кирәк. Берничек тә килешмәскә кирәк. Бу дөрестән дә безнең иң яхшы интервью биргән ул Руслан Гайсин. Бәлки сылтама ясармын да мин сезнең өчен ул аңар. Бу дөрестән дә безгә якын булмаган образлар. Менә нәрсә без ашыйбыз, менә күңел белән ашыйбыз нәрсәне. Шул безгә тәэсир итә. Ашыйбыз без икән менә уйнау биюче образларны. Шул безгә тәэсир итә. Ашыйбыз дигән без дини образларны, дини катгыйлык, дини тәртиплелек, дини беренче чираттан үзеңне карау, үзеңне матур итеп йөртү, динле булу. Ул образларны карыйбыз икән. Ул образлар безгә тәэсир итәчәк. Һәм безнең янәшәдә булган кешеләр безгә тәэсир итәчәк. Дөрестән дә шул образларны күреп безнең дөрестән дә менә тагын бер бит телевидениеләребез бар бит. Әнә без күрәбез. Ниндидер музыкаль телевидениеләребез. Ул дөрестән дә ул яман. Ул кешене ширтә. Ул безнең ул телевидениеләребез ул кешене ширтә. Ул дөрестән дә яман. Ул иң начар вирустан да начаррак. Ул кешене менә дөрестән дә кеше сәгатьләп карый. Анда дөрестән дә кешене анда ятсызлыкны да күрсәтәләр. Дөрестән дә ул безнең әгәр дә анда тартарлык юк. Анда җүрәрлек, анда ахмаклык, анда ятсызлык. Дөрестән дә аның белән килешмәскә кирәк. Бер алырга да үзең телевидениене дөрестән дә аны карарга кирәкмидер минем фикеремчә.
Agarda siz Qur'onni qaraysiz ekan, mana Qur'on yozuvin yoki diniy televideniyeni bizni qaraysiz ekan, ul motor. Ammo boshqa ayberlarni onda qararga kerakmi. Onda bir narsada qararga kerakmi. Onda foydasi sizga da, sizning turmushingizga da yo'q. Mening fikrimcha. Tag'in bizning Ruslan Aysin bir ayberni aytgan edi. U aytgan edi. Dirstanda biz mana ul Tatarston ul tag'in bir fikrni aytdi. Mana Tatarston. Dirstanda Tatarston bek kichkina. Bizning tatar xalqi zo'rroq. Dirstanda Orenburg өлкәсе, bizning tag'in Simbir өлкәсе, Samar өлкәсе, Sarıtau өлкәсе, Tambov өлкәсе, Nizhgar өлкәсе, шулай Qasim шәһәре, Astrakhan, Төмән. Хаммының белән дә бетми әле бу татар. Әмма безгә Сталин кичкенә Татарстан ясап калдырды. Чөнки әле безнең менә Руслан Айсин әйтә, безнең 70% без ул Татарстаннан гайр яши. Дөрестән дә Татарстаннан гайр яши. Хәзер без шул кадәр ошап киттек русларга. Бик шап киттек. Ул русларга бик шап киттек. Чөнки татар кешесендә аңламассың, ул татар кешесе яки рус кешесе. Фигыльләре белән кайбер татарларыбыз безнең югала, русларга шап китә. Кеше начар образларны күрә, начар үрнәк күрә. Дөрестән дә начар үрнәк күрә. Хөрмәтле кардәшләрем, әле тагын ни әйтәсем килә? Безгә дөрестән дә моның артыннан ярып барырга кирәкми. Дөрестән дә бер тырышырга кирәк. Безнең беренче ул динебезне саклау, икенче ул яхшы нәселне булдыру. Яхшы нәселне булдыру. Безнең киләчәгебез нык булсын өчен. Һәм безне тагын бер безнең талабыбыз бар үзебезгә. Ул безнең хатыннарыбызны, безнең кызларыбызны тәрбия кылу. Дөрестән дә аларны саклау һәм аларны тәрбияләү. Чөнки дөрестән дә без үзебезнең кызларыбызны яки хатыннарыбызны, алар безнең хак булган кешеләребез, без аларны югалтсак, без дөрестән дә biz татар милләтендә югалтырга мөмкинбез. Чөнки Зөләйха ул гаиләдә тәрбияләнгән һәм ул мусульман булып тәрбияләнгән. Һәм бер тарихны сөйләп китәрсем килә әле минем. Ул Хәлә Салих. Хәзер хәтерләмим. Bir менә Сирия хатыны, ул 1900-дә кайтыр 60-нчы елларда алар әнисе һәм апалары белән Америкага киткәннәр һәм аларга грин картага фото ясарга тиешләр булганнар. Дөрестән дә фотога ясарга фото менә дөрестән дә анда фотоны менә грин картага фотоны ясаучы кеше әйткән, менә сез хиҗабыгызны салыгыз, никабыгызны салыгыз һәм фотога төшегез.
Булар ризалашмаганнар инде, фотога юк, никаб белән яки яулыксыз бер дә төшмибез. Әмма берничә вакыт үткәннән соң әнисе әйтте, ярар, мин фотога төшермен яулыксыз, хиҗабсыз. Шулай ук олы апасы да шулай ризалашкан. Әмма кеше Хәлә дигән бер кыз ризалашмаган, дөрестән дә ризалашмаган. Һәм үзендә торган, һәм әйткән, әгәр дә минем булса, бу минем, әгәр дә мин динемнән китүемне теләсә Америка, димәк кирәкми миңа Америка, мин Сириягә кайтам да анда яшим. Мин салмыйм. Шуның белән озак торганнар да бу берничек тә кеше кызы берничек тә ризалашмаган, Хәле дигән кеше кызы. Шуңар менә Хәле өчен генә алар ризалаштырдылар. Хәлене фотога төшергә яулык белән, хиҗаб белән. Менә ул һәм ул Хәле дигән кыз беренче хиҗабта төшкән. Беренче хиҗабта төшкән. Green Card өчен төшкән хатын-кыз булган. Дөрестән дә менә бу Хәле дигән кыз шикелле булыйк без. Берничек тә бу руслаштыруга яки әгәр дә бу җырлар, биюләрне тыңлауга, берничек тә бу безнең татарга шит булган образларны үрнәк булып алуда һәм русларга ияреп, русларны үрнәк булып алуга бер дә ризалашмыйк. Дөрестән дә ризалашмаска кирәк. Үзебезнең фикеребездә торырга кирәк. Әмма дөрестән дә без татар телен начар белергә мөмкинбез. Бу татар телен начар белүгә әмма дә ләкин без иҗтиһад кылырга тиешбез татар телен белүгә. Чөнки татар теле белгән кеше ул гарәп телен бик тиз өйрәнә. Татар телен өйрәнгән кеше ул гарәп теленә бик тиз керә. Чөнки безнең матур әдәбиятыбыз ул барчадасы да анда гарәп алынмалары шул кадәр бик күп кулланылган. Ул дөрестән дә безнең ул бик күп кулланылган. Шуның белән минем бу монологым әлегә тамам. Һәм мин бу Габдулла Тукайның туган көнендә һәм мин берничә сүз Фәлестин турында сөйләргә булдым. Дөрестән дә бу Фәлестин кешеләре бик батыр кешеләр, баһадир кешеләр, бик пәһлеван кешеләр. Алар бар мөселман милләтенә үрнәк булып торалар. Аларның дөрестән дә алар бик мин хәзер шок каттым әле менә хатыннар арасында Кур'ан хафизләрне. Иң күп булган Кур'ан хафизләр алар Фәлестин хатыннары. Шундый динле, әйе. Менә анда Әл-Акса дигән безнең мәчетебез тора.
Дөрестән дә без менә бу минем Фәлестинне яклавым ул болай гына түгел. Сез әгәр дә тарихны актарып карасагыз, бу Фәлестин дигән җир ул гарәп җире. Гарәпләр аны алганнар. Әгәр дә сез карасагыз, аның Яһуд дигән яһудларның анда бик аз яһуд яшәгән. Бик аз. Берничә күпчелек яһудлар алар Аллаһ Тәгалә аларны шул кадәр күп тараткан җир йөзендә. Алар бик күп тараткан аларны җир йөзендә. Алар бер җирдә яшәмәгәннәр. Чөнки менә яһудларның алар гынах кылганнар. Алар Зәкәрәйне үтергәннәр. Шулай ук алар күпчелек безнең Нәбиуллаһларны үтергәннәр, Рәсүлләрне үтергәннәр. Әгәр дә Зәкәрәйне бит дөрестән дә яһудилар үтергәннәр. Гайса пәйгамбәргә каршы торганнар бит алар, тагын каршы торганнар. Менә дөрестән дә ул бит бик шундый. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны гынахлары өчен җир йөзендә тараткан. Менә юк бүтән шундый халык җир йөзендә Аллаһ Тәгалә аларны шул кадәр күп итеп тараткан. Юк шундый халык. Бар шигәннәр инде, шигәннәр бар. Әмма алар шул кадәр күп таралмаган. Менә бер өлеше Испаниядә, бер өлеше Франциядә, бер өлеше Румыниядә. Алар шул кадәр таралмаган. Әле Үзбекстанда алар инде бүтән милләт. Алар ислам дине, ислам дине аларны мәхәлләгә һәм тәртипкә өйрәтте инде. Ул аларны тәрбияләде, ислам дине. Менә Үзбекстанда булган шигәннәрне. Татарлар дисәң дә, әгәр дә татарларны шулай таралган дип әйтсәк, ул дөрес булмас. Чөнки әгәр дә без, мәсәлән, Волгоград өлкәсендә татарларны карасак, алар үз җирендә яшиләр. Әгәр дә тегеле менә Свердлов өлкәсендә, Гайна районында анда яшәгән татарлар, алар да үз җирендә яшиләр. Үз авыллары, үз җирләре. Алар җирле халык. Алар килеп яшәмәгәннәр. Менә дөрестән дә әгәр дә Магадан татарларын гына карасаң, анда алар килеп яшәгәннәр дип. Аларны да мәҗбүр кылганнар яшәргә анда. Чөнки Сталин вакытында, Советлар Союзы вакытында анда дөрестән дә менә Калама хикәятләрен әгәр дә укысаң, Габдрахим Салахны аларны ничек анда алып киткәннәр. Дөрестән дә шундый еракка алып киткәннәр Магадан өлкәсенә. Кайберләрен Славкига, кайберләрен Норильскига, шундый Себерләргә. Әле Ибрахим Салах яза, ничек алар диңгездә булганнарын, ничек анда кеше үлгәннәрен, ничек Урта Азиядан әсир булган кешеләр үлгәннәр, ничек Тәҗик халкы, үзбәк халкыннан булган кешеләр үлгәннәрен. Әмма без яңадан кайтабыз үзебезнең мәүдугыбызга. Дөрестән дә ярмәскә кирәк, ярмәскә һәм хатын-кызларыбызны
terbiyelerge. Dersten de bu nişik Fevzen eyte, İmam Fevzen eyte, hatın kız ol şeytanның kizevi. Kizev. Dersten de ol şulay bulurga mümkün. Çünkü bizning er kişinin janına şunday muhabbet, şunday gışık hatın kızga urnaştırgan Allah Teala. Менә дөрестән дә киенмәгән, матур, начар киенмәгән хатын кыз ул шайтан шикелле ир кешене юрәләндерә. Һәм ни әйтәсем бу килә тагын беренче менә бу дөрестән дә Ruslardan, naşar kişilerden örnek almışa, özünü saklap, kişiye koramışa, özünü saklap yaşarga gerek. Dersen de yaşarga gerek özünü saklap. Bizning tatarlarımız büyük eğer de büyük misallar kiter alam, özün saklamagan kişiler. Dinlerimizni unutkan kişiler, olar büyük köp, dersten de büyük köp. Şulay uq bizning maqtavlı kişilerle bizde var. Hem ni aytasim kile. Allah Teala ayta bizga. Çünkü eğer de siz dinni unutsanız, men sizni boshqa millet bilen alıştıram. Dersten de Tatar kişisi eğer de unutsa, o Tatarını alıştırıp bik tez, bik ansat Allah Teala'ga alıştırga başka milletke. Başka milletini kitirem men sizin ornunuzga. Demek alıştırmasın bizni Allah Teala, alıştırmasın. Hem biz Müslüman bulup kalık, nak bulup kalık. Hem bu gımrah kişilerge yarıp barmık. Dersten de yarıp barmık. Gımrah kişilerge, fasık kişilerge, Ruslarga özümüzning min ekenligimizni ko'rsatik, o'zimizni ko'rsatik. Dersten de yo'g'olib qolmayq. Tirishik. Shunday Falastin kishilasi kebek ijtihad qilayq. Dersten de ul bizga mina bizning o'rnak. Falastin kishisi ul bizga o'rnak. Hem ni aytasim kile. Hem men Shahzoda Babishning bir kitabini o'qirga buldim. Bir shigirini o'qirga buldim. Ул 1911 yılda yazgan Abdullah Efendi To'qayev. Tağın bir şiir okuyayım. Dünyada bik az bulur şın şair Abdullah'day. Ул qarаңғы tünde яктырткан матур ак тулган ай. Ул бийек уй, нечкә хис, тәгъризләргә бик бай димен. Бар урыннардан аның урынын кадерле дәү димен. Bakır içinde kümüşler yaltırap yatkan kibik. Ap ak bulup
тик ак күбек аккан кебек. Күп китапларның арасында аның китаплары ап-ачык нурлар чәчеп күренеп тора һәр яклары. Алса, укыса халык шигырен аның истә кала һәм аның шигыре халыкның күңеленә зур хис сала. Гали зат Габдулланың хәзер Казанда мәскәне. Ул уяткыч, ул юаткыч, ул тереткеч хәстәне. Билгеле безнең Мабихел ифтихар. Ул мөхтәрәм, зур шагыйр, мәшһүр шагыйр. Бар бездә дә дип шатланам. Тәсбих вә тәһлил әйтеп, җырлап йөримен җырларын. Җырлаганда нечкәрә күңлем, эри һәр җирләрем. Менә шундый шигырь булды. Габдулла әфәнде турында, Габдулла Тукай турында һәм дөрестән дә безгә күп нәрсә өйрәнәсе бар әле Габдулла Тукай аркылы. Ул безгә нигез салды, ничек безгә тәрбия кылырга. Чөнки ул безне өйрәтте. Габдулла Тукай безгә күрсәтте. Шүрәле, саксык һәм башка суанасы. Шундый безнең мәшһүр, шундый безнең җанга үтеп керерлек. Шундый халыкта булган образларны ул безгә күрсәтте, ул һәм шигъри юллар белән язып куйды ул безгә образларны. Һәм аның дөрестән дә шигырьләре бик бай мәгънәгә ия. Ул дөрестән дә менә шул шигырьләр белән кешенең, татар кешесен тәрбияләргә кирәк. Дөрестән дә менә безнең Резиәддин Фәхреддин бар. Фиқъны әҫәр дигән менә аның бер зур китабы бар. Дөрестән дә зур китабы бар. Һәм ул анда кешене ничек яшәргә икәнлеген күрсәтә. Һәм шулай ук безнең Нугмани әфәндебез бар. Ул безнең тәфсирне, Ҡуръан тәфсирен ясаткан галим хәзрәтебез Әлиткан һәм Габдулла Тукайбыз бар. Дөрестән дә менә бу өч шәхесебез, алар безнең татарны, дөрестән дә менә бу шәхесләребездән безгә үрнәк алырга кирәк. Менә инде журналының, менә инде дигән журнал яки ничек ул сайтында дастан образларына анда рус хатыннарын. Бәлки алар татарлардыр, әмма рус хатыннар шикелле фотога төшкән образларны дан үрнәк алырга кирәкми берничек тә. Безнең үзебезчелегебезне сакларга кирәк, динебезне сакларга кирәк. Дөрестән дә, әгәр дә сакламасак, без үзебезне югалтабыз. Безгә Руслан Гайсин сөйләде, ничек без үзебезне югалтабыз икәнлеген. Һәм дөрестән дә, инқираз 200 елдан соң булмас, әгәр дә без үзебезне саклап торсак. Үзебезне сакларга кирәк. Дөрестән дә, милләтебезне сакларга кирәк. Чөнки дөрестән дә менә тәхқиқ бер
bir әйберне әйтәм. Минем бер дустым бар. Ул үзбәк егете. Бик тәртипле егет, дини егет. Бик дине аның бик яхшы. Мин аның белән бик шатмын. Начар якларын күрмәдем мин аларның. Мин аның яхшы яклардан гына беләм. Ул иләнә һәм мин аннан сорыйм. Син монда яшисең бит? Ул әйтте, әйе, мин монда яшим. Монда күчеп килгән Үзбекистаннан. Менә татар авылына, менә монда яши. Әмма хатынын моннан алмый, ә Үзбекистанна да барып ала. Мин әйттем, ник моннан алмыйсың хатынны? Син монда яшисең бит, татар телен яхшы беләсең, бу үзбәк телен дә беләсең. Миңа әти-әниләрем әйтте, Үзбекстанда хатыннар тәртипле, ә монда хатыннар тәртипсез. Шуңа күрә тәртипле хатынны алырга кирәк, үзеңнең хәләл җефетең итеп. Менә күрәсезме? Дөрестән дә тәртипле хатынны алырга кирәк, үзеңнең хәләл җефете итеп. Шундый әйберләрне безнең үзбәк тәртипле дини егетебез әйтә. Ә без татарлар үзебезнең хатыннарыбызны күбрәк тәрбия кылырга тиешбез. Чөнки әгәр дә без кылмасак, без үзебезне дә, гаиләбезне дә, чөнки хатын-кыз беренче, әгәр дә тәртипсез була, ул беренче талак кыла. Чөнки 70% сәбәп, талакның сәбәбе ул хатын-кыздан. Чөнки тәртипсез хатын-кыз ул сабыр түгел. Ул монда бара аның фикере, тегендә бара аның фикере. Аның фикере бер җирдә тормый. Һәм шуңа күрә без гаиләбезне дә, балаларыбызны да, милләтебезне дә югалтырга мөмкинбез. Чөнки дөрестән дә әгәр дә без тәрбия кылмасак, үзебезнең характерыбызны, үзебезнең фикерләребезне без югалачакбыз. Һәм 200 елдан соң инкыйраз сүзе безгә инде күп калмады. 80 ел гына 200 елдан соң инкыйразның. Әгәр дә тәрбия кылмасак үзебезне. Шуның белән минем бу чыгарылышым тамам. Муҗаз тәфкир. Һәм мөстәкбәлләре дөрестән дә ни аңлата икән мөстәкбәлләре сүзе? Ул аңлата киләчәк, перспективалары. Русча әйтмәшле. Дөрестән дә мин асылда булган иң фундаменталь әйберләрне бик әйттем. Тырыштым әйтергә, тырыштым сезгә бирергә. Бу фундаменталь әйберләрне онытмыйк. Алдагы һәм киләчәк видеоларыбызда очрашыйк. Һәм дөрестән дә мин булай китмәскә уйладым. Әле Имам Ан-Нававиның 40 хадис дигән китабыннан бер хадисне китергә булдым. Һәм тагын бер хадис китерелә. Бухари хәбәр иткәнчә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям башта ут белән җәзалауны рөхсәт иткән. Ләкин моны соңыннан тыйган.
Peygamber aleyhisselam aytgan: La taganni tagan Gafu itigiz. La tugan tugazzibu La tugazzibu La أباغذ أباغذ أبي Allah. Tercümesi: bir kimni de Alloh Teala'nın gazabı bilen gazaplamagız. Bu teri zatlarının yandırını tıyı. Әлеге сүзләрдән аңлашылганча, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kengәшләре yandırışı bombalar җибәрүне тыя торган килүчеләрне узып киткән. Мондый киңәшүләр күп дәүләтләр тарафыннан үтәлмиләр, яки кагазда генә кала бирәләр. Исламда яндыруны тыю кешегә генә түгел, хайван һәм бөҗәкләргә дә карый. Абдуллах бин Мәсгуд сөйләгән: bir vaqt biz Peygamber aleyhisselam bilen yandırılgan kırmızka uyasın yanından uzıp gitkende ol aşulandı hem eytti: La yenbaği li بشر أن يغذب بغضب الله غذ ve halle jelle ve jelle. Dürüstlükte kişiге bir kimni de Allahu Teala'nın gazabı bilen cazalav yaramay. Şuna göre galimlerinin kübesi hatta böceklerini yandırığa da naşar qarıylar. İbrahim Neveyi şayanını yandırı hem onun kıyafetin bozuğa din. Ümmü Derde bırşalarını yandırını tıygan. İmam Ahmet teri balıkını utqa kızdırı yaramay. Utta kızdırı yaramay digen. Şulay sarançanı kızdırı kişirek bızağırak. Çünkü onun kanı yok. Dip eyken. Şunun bilen mine bu hadisini okudık. Hem tağın bir hadisini oqarga buldum men. Ebu Yağla Şedden bini Yavuz tapşırgança Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan dürüstlükte Allah'ı bütün işni yaxşı etip işlevge buyurdu. Sizge
O'tirishga to'g'ri kelsa, yaxshi usul bilan o'tirig'iz. Qurbon chalig'iz. Yaxshi itib chalig'iz. Har birigiz o'zining pichog'in yaxshilab o'tkinlasin ham hayvoningizni g'azabdan qutqarsin. Tag'in bir hadis: butun ishni yaxshilab ishlash kerak. Ya'ni shariatda belgilangan butun ishni tugal ham to'lisincha ishlash zaruriy. Alloh taolo aytgan: dirishlikda Allohi g'odilikda bo'lirga ham izgi amallar qilirga buyurar. Yaxshilik qiling'iz. Dirishlikda Alloh yaxshilik qiluvchilarni yaratar. Yaxshi etib demak, mana shu hadisni bek ahamiyatga ega hadisni ko'tardim men hozir. Mana dirsanda o hadisdan o'rnak olaylik. Shuning bilan mening shaxsiy podkastim tamom. O'zimning fikrimni eshittirishga tirishganman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.